Гүлназ һәм Тахир Касымовлар гаиләсенең үзара мөнәсәбәтләре сакландыра. Матур гаиләдә балалар да итәгатьле, михрибанлы булып үскән. Әти-әнисен хөрмәт иткәнгә, гаиләдә мәхәббәт һәм үзара гармония тантана итә. Biz bir-birimizni bik anglap, yaratışıp yaşayız inде, но bu dünyada indi bir-birine tege anglау için sabırlık кирәк инде. Ул сразу гына яши башлау белән бөтенләй бердә булмый. Bir-birine ияләшергә кирәк башта, bir-birеңнең характерын аңларга кирәк. Хуҗабикә бәхетле гаилә сере сабыр булуда дисә, Тахир абый аңлашып яшәүдә ди. Тату гаиләнең сере бер-береңне яратып, бер-береңне хөрмәт итеп, юл куеп яшәү. Касымовлар гаиләсе спорт белән аеруча дус. Аларның анаклары юкка гына физкультурачылар көнендә тумагандыр. Мин үземнең әти-әнидән һәрвакыт үрнәк алдым. Шулай бер-берен яратып, хөрмәт итеп, тигез гаиләдә үстек. Менә үзем дә шуны телим киләчәгемдә. Менә ирем спортсмен, тоже волейбол ярата, үзем дә. Шулай менә улыбыз да безнең физкультурниклар көнне туды 10 августта. Тоже в будущем ала бирсә волейбол яратыр дип уйлыйбыз безнең сыман. Менә без Тахир белән 92 елдан бирле бергә яшибез. Без 3 бала тәрбияләдек. Өчесе дә минем уйлавымча инде бик акыллы. Тормышта үз юлларын таптылар. Икесе менә тормышлы инде, оныкларыбыз бар. Улым малаемның да баласы бар, кызымның да. Менә бәләкәй төпчегебезне хәзер үстерәбез, 5 классны тәмамлый бу. Рушугана Нина һәм Павел Устираковлар да бу көнне кунаклар кабул итте. Ишек алларынан нур чәчкән ихата бу йортта уңган булган кешеләр яшәвенә ишарәли. Секрет семейной жизни, конечно, это, во-первых, чтобы уставала любовь, чтобы было предано друг другу, вот, чтобы у нас общие интересы сбывались. Бәхетле гаилә сере ирне ир иткән, аны бар иткән хатын кызда дип көлә Нина Леонидовна. Что вот мы так долго с ним живем вместе, это просто поддержка друг друга, не только дома, но и на работе. Если бы, например, я Павла Петровича не поддерживала в его работе, наверное, он столько бы не достиг в жизни. Канатлар бергә булганда гына тормыш матур була ди райондашыбыз. Biz үзебезнең райондашларыбызны котлап киттек. Без Рушшуган авылында Бустираклар гаиләсендә булдык. Безнең Павел Петрович ул гомер буе мәктәптә безнең физкультура укытты һәм бик күп буын безнең спортсменнар тәрбияләде. Шулай аларның үзләренең балалары да, алар инде хәзер үскәннәр читтә, һәрберсе дә спортны яраталар һәм спорт белән буын көндә дә нык бәйләнештә яшиләр. Тормышларын спорт белән бәйләгән гаилә династияларына район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова, районның яшьләр белән һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров, районның гражданлык хәлакәтләрен теркәү бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова тәбрик итеп, чәчәк гөлләмәләре тапшырды. Гаиләләргә шулай ук бәйрәм открыткалары, истәлекле бүләкләр дә бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.